Бүген вәгазебез разый булу турында. Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан кала табынырга яраклы зат юктыр. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Аллаһның илчеседер. Аллаһ Тәгалә имансызларга иман нурлары, белемсезләргә белем, сабырсызларга сабырлык, тәүфыйкларга тәүфыйк бирсен. Аллаһ Тәгаләнең көннәренең иң зуры булган җомга көнендә гыйбадәтләрнең иң зуры булган җомга намазын укырга килгән дин кардәшләребезне Аллаһ Тәгалә үзе зурласын. Һәм без тормышыбызда күрәбез, күп вакытта кешенең бөтен әйбере бар, карап торырга без караганда. Ләкин күңелендә тынычлык юк. Кайдан бу килә? Бүгенге көндә кешеләрнең төп проблемаларының берсе, безнең күпме генә булса да, без тагын да күбрәк нәрсәгәдер өмет итәбез. Ул өмет итү генә түгел, безнең күңелебезгә һәрвакыт нәрсәдер җитми. Без сорыйбыз һәм сораганда, мөселманнар да, мөселман булмаганнар да бик зур список белән сорыйбыз, тагын да күбрәк, тагын да күбрәк безгә кирәк. Ләкин без игътибар белән карасак, пәйгамбәрләр мисалына, алар ничек сораганнар? Мисал өчен, Муса галәйһиссәлам, аңарга Аллаһ Тәгалә бик зур йөкләгән вазыйфа, кешеләргә ислам динен җиткерүне. Ләкин ул шуңардан файдаланып, Аллаһ белән мөнәсәбәткә барырга килде дип, зур список белән аңарга мөрәҗәгать итмәгән, миңа вазыйфа йөкләдең икән, син миңа шуны, шуны, шуны бир дип, ул бәлки сораган, үзенә кирәклесен генә, ул сораган, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Рабби шрах ли садри, ач минем күкрәгемне, вахлул угдатан, ва яссир ли әмри, җиңеләйт минем эшемне, вахлул угдатан мин лисани, телемдәге Бәйләгәннәрне чиш минем, минем телемә сөйләргә мөмкинчелек бир, Йәфкаһу каули, мин сөйләгәнне кешеләр аңласын өчен. Ул үзенең вазифасына туры килә торган әйберләрне генә сораган, артыгын сорамаган. Һәм, әлбәттә, ул үзе дә разый булган Аллаһ белән, һәм Аллаһ белән дә аның белән разый булган, һәм аның күңелендә тынычлык булган. Һәм ул үзенең вазифасын бу дөньяда җиренә җиткереп бетерергә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек биргән. Әлбәттә, без сорарга тиеш Аллаһтан. Сорау ул дөрес, сорау ул гөнаһ түгел. Һәм бер Аллаһтан да сорау ул безнең ышануыбызны, иманыбызның тышкы кыяфәтен күрсәтә. Без бер Аллаһтан гына ышанабыз һәм бер Аллаһтан гына сорыйбыз. Бәләкәй спискның, зур спискның, ул дөрес, дөрес, ул хата түгел, гөнаһ түгел. Һәм Аллаһ Тәгаләгә безнең бөтен сораганнарыбызны бирү кыен түгел. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең хәзинәсе чиксез. Ул 67 нче сүрәнең җиденче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим, Вә лилләһи хазаинус сәмәвати вәл ард. Җирләрнең һәм күкләрнең хазинасы Аллаһта. Һәм, әлбәттә, ул кешегә бөтен сораганнарын бирергә мөмкин. Ләкин ул кеше өчен хәерлеме? Аллаһ Тәгалә бирә хәерлесен генә. Ә кешенең теләкләре, алар чиксез булырга мөмкин. Космоста бар шундый кара тишек, черный дыра дигән. Әйберләр аларга күпме төшә торсын, йолдызларны да ятырга мөмкиннәр, галактикаларны да ятырга мөмкиннәр, алар беркайчан да тулмыйлар. Һәрвакыт алар үсә генә бара. Үскән саен тагын да күбрәк үзләренә материяне җыя гына баралар. Бу кешеләргә дә хас. Шуңа күрә бу безнең өчен хәерлеме юкмы без уйларга тиеш күп тапкыр сораганда. Һәм әгәр дә без күп сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә соравыбызга тигез итеп бирәчәк. Авырлыкларын да, сынауларын да. Чөнки Фиргавен турасында килә, Иннә мәгәл гусри юсра. Аллаһ Тәгалә әйтә, кыенлыклар белән бергә җиңеллекләр килә. Әгәр дә без күп сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә сынауларны да безгә күбрәк бирә. Әзрәк сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә җиңелрәк, җиңел, җиңелрәк юлларны бирә, үзенең чиксез рәхмәте, кодрәте белән. Һәм инде без үзебезнең тормышыбызда тынычлыкка яшәсе килә икән, күңелебездә без омтылырга тиеш Аллаһ Тәгалә биргәненә разый булырга. Разый булу безнең күңелебезгә тынычлык бирә. Һәм без бүген вәгазьдә кыскача гына карап китәбез кешенең менә мондый разый булу юлындагы үсешен. Һәм инде иң түбән аның шундый дәрәҗәсе ул әммара, нәфсел әммара. Бу кеше яши, нәфсесе нәрсә тели, шуны үтәп. Күпме кирәк ашый, күпме кирәк йоклый һәм башкаларны әйтеп китмим, чөнки сез кызыгып китәргә мөмкин, бу бигрәк әйбәт яши икән дип. Ләкин бу тышкы яктан караганда гына шундый рәхәт тормыш, бигрәк жизнь все килеп чыга. Ләкин болай яшәгәндә кешенең күңелендә тынычлык булмый. Һәм инде бигрәк тә тынычлык ничек булмый, Аллаһ Тәгалә аның белән разый булмый. Аллаһ Тәгалә кешеләрне моның өчен яратмаган. Һәм инде икенче күтәрелеш дәрәҗә, икенче баскыч, кешенең рухи үсешендә. Аллаһ Тәгалә якынаю юлында, ул инде нәфсел ләввама. Бу инде үз-үзен битәрләүче җан. Ул кайчан да булса яхшылык эшләп куя, кайчан да булса начар эшләп куя. Начарын эшләп куйгач, ул үзенең начар эшләгәнен аңлый һәм үзен-үзен битәрли. Шуннан соң, күпмедер вакыттан соң, тагын яхшысын эшләп куярга мөмкин, тагын начар эшләп куярга мөмкин. Бу алга, артка үзен-үзе битәрли торган җан. Ләкин бу инде үсештә шактый гына алга китеш һәм бу турыда Коръән Кәримдә дә килә, Аллаһ Тәгалә ант итә, бу бу күрсәтә, Аллаһ Тәгалә нәрсәдән ант итә икән, бу әйбернең зурлыгын күрсәтә. Әл-Кыяма сүрәсендә Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Ла ла уксиму бил-яумил кыяма ва ла уксиму бин-нафсил ләввама. Аллаһ Тәгалә ант итә кыямәт көне белән һәм Аллаһ Тәгалә шунда ук ант итә үз-үзен битәрләүче җан белән. Әгәр дә без шушы дәрәҗәгә күтәреләбез икән, Аллаһ Тәгаләгә якыну юлына бастык дигән бу сүз. Бу инде без өметсез җан түгел, бездә ниндидер өмет бар. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең белән шөгыльләнәчәк. Һәм инде бу үсеш юлында тагын бер этап, ул инде рухланган җан Мухаммад. Бу инде фәәлхәмәхә фуҗураһа вә тәкъваһа. Шәмс сүрәсендә килә, кад әфләхә мән зәккаһа. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешеләр, кешенең җанына биргән яхшылыкны да һәм начарлыкны да, әгәр дә кем үзенең җаны белән шөгыльләнә, аның тәрбиясе белән шөгыльләнә икән, ул алга таба үсеш юлында була. Һәм инде бу ул үсеш юлында булган җаннарның күтәрелү дәрәҗәсе иң югары дәрәҗәләре килә Фәҗр сүрәсендә. Алар турында булды. Мутмә һәм һәм инде ул радия һәм мәрдия. Ул җан була. Җан. Үзенә үзе тынычлык алган җан. Һәм инде ул җан була. Аллаһ Тәгаләсе белән Аллаһ Тәгаләдән разый. Һәм аның белән дә мәрдия, аның белән дә разый булалар. Кем була аның белән разый, аның белән Аллаһ Тәгалә разый була. Кем разый була Аллаһ Тәгалә биргәненә һәм Аллаһның үзе белән, Аллаһ Тәгалә аның белән разый була. Бу кеше өчен үсеш юллары. Һәм бүген без инде бөтен вариантларны карап чыга алмыйбыз, карыйбыз Аллаһ Тәгаләнең дине белән безнең разый булуны. Һәм бу турыда хәдис китереп китерәсе килә, ул Абу Дауд хәзрәтләрендә килә җыентыгында. Безнең пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Кем дә кем шушы сүзләрне әйтә икән, аңарга җәннәт тиешле була. Бу бик мөһим, әгәр дә шушы сүзләрне кеше әйтә икән, Аллаһ Тәгаләнең җәннәте аңарга тиешле була. Радыйту билләһи Раббән, вә бил ислами динән, вә би Мухаммәдин расулән. Мин разый Аллаһ белән Раббы буларак, һәм мин разый Ислам белән дин буларак, һәм мин разый Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән пәйгамбәр буларак. Безнең бу тануыбыз, Аллаһ Тәгаләнең Раббы буларак тану, ул аның барлыгына, берлегенә безнең тулысынча иман китерү. Һәм әгәр дә без разый булабыз икән, без Аллаһ Тәгалә биргәнгә разый булабыз. Әгәр дә без разый булмыйбыз икән, без көтәбез Аллаһтан кала ниндидер зат безгә тагын да нәрсәдер өстәп бирер дип. Шуңа күрә әгәр дә без разый булабыз икән Аллаһ Тәгалә биргәннәренә, без Аллаһ белән дә разый булабыз, Раббы буларак. Аңа бер аңарга гына гыйбадәт кылабыз, бер аңарга гына баглыйбыз үзебезнең сорауларыбызны һәм Аны гына иң күркәм сыйфатлар белән без сыйфатлыйбыз. Һәм икенчесе, Аллаһ Тәгаләнең дине белән, Ислам дине белән безнең разый булу. Мәидә сүрәсенең өченче аятында килә, Әкмәлту Әл-яумә әкмәлту ләкум динәкум. Сезгә динегезне тәмам кылдым бүген. Аллаһ Тәгалә шулай итеп безгә аңлатты, җиткерде. Һәм инде Пәйгамбәр безгә Аллаһтан дин җиткергәннән бирле һәм кыямәт көненә кадәр Аллаһ Тәгаләдән кабул ителә торган бер генә дин бар, ул Ислам дине. Һәм без бу диннән риза булырга тиеш, разый булып кабул итәргә тиеш. Ул бу сүзләр генә түгел, мөселманнар арасында да тагын бүтән диннәргә дә кереп китергә, аннан да ниндидер файдалар алырга кереп китү әз түгел. Без Аллаһ Тәгаләгә табынабыз, намазлар укыйбыз, ләкин Бер арада карап киләсе килә, гороскопта киләсе елда нәрсә буласын дип язган микән дип кызыксындыра. Шул юлга кереп китсәк, без инде Аллаһ Тәгалә дине белән разый булмыйбыз, без бүтән диннәрдән инде китерелгән информациягә дан да берәр файда чыкмас микән дип карыйбыз. Разый булу, тулысынча Аллаһ Тәгалә динен генә кабул итү. Һәм инде безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән разый булу, пәйгамбәр булу, без кабул итәбез йөрәгебез белән, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бөтен кирәкле информацияне безгә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә җиткергән. Һәм әгәр дә җиткермәгән икән, телефон ул безнең өчен кирәкле түгел. Һәм без хаҗга барганда да аның каберенә барабыз. Каберен зурлап, икенче яктан без аңа да җиткерәбез. Әссәламү алейкум без әйтәбез һәм җиткерәбез. Пәйгамбәребезгә шаһитлек итәбез, Аллаһ Тәгаләгә шаһитлек итәбез, пәйгамбәребез турында ул безгә үзенең динен җиткерде. Арттырмады да, кимемәде дә. Пәйгамбәрнең төп вазыйфалары Аллаһ Тәгалә тарафыннан аларга җиткергән җиткергән информацияне арттырмыйча да һәм киметмичә дә кешеләргә җиткерү. Һәм әгәр дә без дине Аллаһ Тәгалә белән Раббы буларак һәм инде разый булсак динебездән, ислам диненнән, дин буларак һәм пәйгамбәребездән, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән пәйгамбәр буларак разый булсак, Аллаһ Тәгалә дә безнең белән разый булыр дип ышанырга кирәк. Һәм инде ышансак, әгәр дә без Аллаһтан разый булсак, диннән разый булсак һәм пәйгамбәреннән, ул бит аны сайлап биргән бу пәйгамбәрне безгә иң яхшы пәйгамбәр буларак, кеше буларак, кешеләр арасына сайлап җибәргән. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безнең разый белән булырга мөмкин. Һәм ул вакытта инде без беләбез, Фәҗр сүрәсендә килә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Йә әййәтүһән нәфсел мутмаинна, ирҗи'i илә раббики радиятән мәрдия, фәдхули фи гыйбади, вәдхули җәннәти. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил газыйм, вә нәфәгәнә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким, иннәһү һүәл гафурур рәхим, әл-җәвадул кәрим, әс-сәмигуд дуга.